Табигать безнең уртак йортыбыз. Зәңгәр күк, яшел чирәм, ягымлы кояш, җылы яңгыр, аккар һәм җил — һәммәсе бер генә. Без табигатьне өйрәнергә һәм сакларга тиеш. Табигатьне саклау, аны хөрмәт итү, кыерсытмау, киләчәк буынга аның хәзинәләрен әрәм-шәрәм итмичә тапшыру дигән сүз. Мин авыл баласы. Күп вакытымны табигать кочагында үткәрәм. Кадерле дусларым, мин сезне экологик сукмак буйлап сәяхәткә чакырам. Сәяхәтебез үзебез яшәгән төбәктәге үсемлек һәм хайваннар дөньясын тирәнрәк өйрәнергә, экология проблемалары белән якынрак танышырга, сәламәтлегебезгә игътибарлырак булырга, табигать гүзәллеген хисси кабул итәргә, тормышны тагын да ныграк яратырга булышыр. Сәяхәтебезне Ашыт елгасыннан башлыйбыз. Ашытның уң як кушылдыклары Үртәм, Күәм, Шашы, сол як кушылдыклары Симет, Әтнә, Бәрәскә елгалары. Елгалар җир асты, яңгыр, кар сулары белән туйналар. Яз көне ташыйлар. Ашытның гомуми озынлыгы 83 км, бассейн мәйданы 1087 квадрат километр. Ашыт тигезлек елгасы. Ул һәр километрга 89 см ага. Ашыт һәр секунд сайын иләткә уртача 1 куб метр, ягъни 1 тонна су алып килә. Суның иң аз вакытында Шилләдә су күләме ярты тоннага кала. Ашытның калынлыгы уртача 64 сантиметрга җитә. 16-24 ноябрь тирәләрендә тотрыклы рәвештә боз белән каплана һәм шул килеш 149 тәүлек тора. 11-12 апрельдә ташый һәм ташу 11-12 көнгә сузыла. Кайбер елларда Ашыт яз көне 2 яки 3 тапкыр ташый. 1918-1962 елларда җәй көнендә ташый. Ашыт елгасына Үртәм елгасы кушылган урында тугайның киңлеге 3 километрга җитә. Уң як ярда борынгы елга тугайыннан калган, инде тигезләнгән террасаны күрергә була. Һәр ел сайын Ашыт ташыганда басу кырлардан агып төшкән ләм тугайга утыра. Тугай биекләнә. Татарстан Республикасында 12 сакланыш бар. Шуларның берсе иң беренче булып төзелгәне безнең районда Ашыт тыюлыгы. Ашыт дәүләт табигать сакланышы 1997 елның 15 сентябрендә Татарстан Республикасы Министрлык Кабинеты карары нигезендә оеша. Сакланыш Әтнә районы Ашыт елгасы үзәгенең урта өлешендә урнашкан. Мәйданы 2700 гектар. Күшәр, Күәм, Күңәр, Ленин исемендәге Тукай хуҗалыкларының җирләре дә булып торалар. Ашыт сакланышы сирәк очрый торган үсемлекләрне һәм хайваннарны, бигрәк тә кошларны, алар яшәгән тирәлекләрне саклау өчен оештырыла. Сакланышның климаты уртача континенталь. Кышта артык салкын түгел, җәйдә бик кыздырмый. Кар катламы уртача 39 см, тун катламы 81-90 см. Уртача 20 ноябрьдә кар ята, 11-16 апрельдә кар эреп бетә. Кояшка караган тау битендә Ашытның уң як ярында кар тиз эреп бетә. Ашытның урта агымында сакланыш территориясендә сазлыклар һәм тугай күлләре күп. Тугай яки иске үзән күлләре озынча формада язгы таш суларын үзләрендә тотып калалар. Ашыт буенда һич кенә дә киптерергә ярамаган сазлыклар бар. Сазлыклар әрәмәлекләр, кошлар, җәнлек җанварларга сыену урыны булып торалар. Тугай күлләрендә, сазлыкларда, елга буйларында су үсемлекләре. Татарстанда 16 төрле тал үсә. Сакланышта уларның күбесен очратырга була. Ашыт сакланышы катнаш урманнар зонасында ята. 2-3 гасыр элек Ашыт үзәнендә чыршы, ак чыршы, катнаш яфраклы агачлар үскән. Карап төзү, каралты кура төзү, чәчүлек җир әзерләү өчен урманнар киселеп беткән. Бүген Әтнә районының бары 10% мәйданы гына урман белән капланган. Элек бу якларда агачның күп булуын шуннан чамаларга була. 1859 елны язгы ташу вакытында Ашыт буйлап сала узганнар. Кала тауында Ашытның кояшка каршы тау битендә безнең якларда сирәк очрый торган үсемлекләрне күрергә була.
Сакланышта 150-дән артык төрдәге кош очрый. Шуның 12 төре Татарстан Республикасы Кызыл китабына кертелгән. Аларга ысылдык аккош, сыры торна, зур шилди, болын каршыгасы, кыр каршыгасы, балыкчы каршыга, кызыл аяк шилди, зур саз шилдие, саз ябалагы керә. Бу кошларның күбесе сакланышта уялый. Янәшәдәге урманда тилгән тавык каршыгасы, төрөмтай, сарыш, елак каршыга һәм башка ерткыч кошларны уяларын күрергә була. Соңгы елларда далага хас хайваннар Йомран, әрлән, дала сасы күзәне артты. Миграция вакытында язгы ташу чорында Ашыт буена 3000-гә якын кыр казы туктала. Ял итә, болынны тоташ каплап алалар. Моннан тыш төрле үрдәкләр дә монда күп җыела. Күк йөзендә чылбырдай тезелеп очкан сыры торналарны күпләр күзәткәндер. Авыл өстеннән һәр иртән аларны тавышын ишетергә насыйп булды. Ашыт дәүләт комплекслы табигать сакланышы кеше эшчәнлеге тәэсире күп булган урында урнашкан. Печән чабу, кирәгеннән артык терелек йөртү, тыелган ысуллар белән балык тоту, ашлама һәм агулы химикларны дөрес сакламау, дөрес кулланмау табигатькә зыян сала. Урамда түгелгән пычрак сулар, машина, трактор паркыннан агып чыккан майлы сулар, фермалардагы тигез сыекчалары соңгы чиратта Ашытка агып төшә. Югарыда саналганнарны уңай якка үзгәртсәк, Ашыт сакланышы әле бездә билгеле булмаган күп якларын ачып күрсәләр. Рәшит абый, менә шу 15 ел эчендә Ашыт сакланышында зур үзгәрешләр булдымы? Бик күп безгә Кызыл китапка кертелгән сыры торналар кайта башлады. Үткән еллар менә шушы территорияда 200 баштан артык җыелдылар инде. Күлләрдә быелгы елда ата белән ана аккош, ысылдау аккош инде безнең Кызыл китапка кертелгән 6 бала чыгарып, шушында тәбәләп үсеп, кискене ноябрь ахырларында җылы якларга китеп бардылар. Безнең инде монда Кызыл китапка кертелгән тау башларында Кавель перси дигән үсемлек үсә. Норка ишрый. Бу американский норка инде. Шулай ук безнең инде Бәрәскә тирәләрендә, Айшыяз тирәләрендә очратабыз без инде кискеннәрендә пшыйны, кабан дуңгызлары очраштыргалый. Куяннар күренә башлады хәзер күп кенә инде. Ашыт елгасы кичкенә генә елга булса да, анда бик күп төрле балыклар бар. Җәй көнендәге инде, кыш көнендәге инде бары тик кармакка гына тотарга ярый балыкны. Менә үзегез күреп торасыз, монда балыкчылар утырганнар. Алар инде шушында кармак белән генә тоталар. Менә шушы сакланышны фәнни яктан өйрәнүләр барамы? Бу өйрәнүләр бара. Бу эш белән безнең инде Татарстан Фәннәр академиясының экология һәм табигый байлыкларны өйрәнү институтының галиме шөгыльләнә. Ивлев Владимир Георгиевич, ул инде кышлар тормышында балалар үсеп, тәрбияләп, үз чыгышларны өйрәнеп китте яз көне, җәй көннәрендә инде. Кискене инде кышка табарак инде бездә монда калучы кышларның тормышын өйрәнеп, аларның саннарын алып, шуларны өйрәнеп китте. Менә ул соңгы тапкыр җәй көне булганда инде безнең Кызыл китапка керткән сары кырт ашар дигән кышны күрде. Әле ул моңарчы безнең тирәдә очрамыйдыр иде. Рәшит абый, менә сез бик кызыклы һөнәр иясе. Әгәр дә мин сезнең һөнәрегезне сайласам, сез миңа нинди киңәшләр бирә аласыз? Бу синең тарафтан бик күркәм теләгем беренче бу һөнәрне сайлаганда туган як табигатен, үсемлекләр дөньясын, җанварлар дөньясын, хайваннар дөньясын яратуың бик кирәк инде. Шушы юнәлештә белем алучыларга инде безнең республикада бик күп төрле югары уку йортлары бар. Теләк булганда бу юнәлештә эшләргә була. Ашыт сакланышын саклау өчен гади гражданнар һәм укучылар нәрсәләр эшли алалар? Мондый тәртипләр монда транспорт белән кермәскә, Кызыл китапка кергән үсемлекләрне, сирәк очраган үсемлекләрне измәскә инде, территорияны чүпләмәскә, төрле көнкүреш калдыклары белән. Шулай ук учаклар ягу тыела инде безгә. Киләчәктә дә безнең туган табигаты шулай матур булып калуда, сез үзегездәген шулай ук тирән өлеш кертәсез. Уңышлар сезгә.